Дуслык юк. Дуслык ятып йоклауына килеп тирәгән что ли? Өзің алдыйсың енді шулай. Кирамутдинов туктале. Нормальный ир булса ул шулай. Әни Руслан. миңа әйтте акыллы сүзләр. Юк. Не думаю. Ул хатын кыз күз алдында ул просто төшә. Ул кешеләрнең исемнәрен әйтмик. Ну biraz знак җибәр инде, ну. Мәгънәсез кыз инде сораулар биреп утырады язучылар булыр инде гафу итегез. Сексуаль объектка караган кебек карап утырасыз. Гомумән андай юлга баса алмыйчак. Исәнмесез, мин Гриня Шейхи һәм мин Ират белән хатын кыз арасында дуслык бар дип саныйм. Исәнмесез, мин Руслан Кирамутдинов. Мин хатын кыз белән Ират арасында дуслык юк дип саныйм. Мин хатын кыз белән Ират арасында дуслык бар дип саныйм, чөнки үземнән чыгып әйткәндә, мин бик күп серләрне дус егетләр белән уртаклаша алам. Чөнки ниндидер дус кызларга караганда да алар күбрәк серләрне саклый белә. Ираттан ниндидер русчалатып әйтсәк, заложенныдыр шундый әйбер, алар сер саклый белә. Һәм дөрес киңәш бирә ала, Ират күзлегеннән чыгып, һәм объектив караш дип әйтик. Шуңа күрә мин дуслык бар дип саныйм, һәм шул фикердә калам. Чөнки объектив караш әйтә ала Ират. Ну, сен асын дұрыс айтасың, то, что объектив қарашы. Ну, сен айттың, нендер әстірлерімді сөйлерге сен магу дедің, шыра бетінде. Но бет ол аңнатмай, то, что ол сенің дос. Дос нешек, дос бена егет, мәселен біздің, давай алайк ир білән ирінде еме, ир білән ир нешек дос болалар алар. Алар бір теге достарша бір постельде ятта йоклыйлар, бірге гулайтта итеп йөри алалар. Әмәлә сен ничек күз алдына китерәсең, мәсәлән, ир кеше һәм хатын кыз әйме? Менә, ну, дус булып менә шулай яшиләр, менә нормальный дус иттереп. Сезнең менә синең очракта син аралашасың гына. Шушы ир егетләр белән, анда мин уйлавым буенча дуслык бернинде юк дип саныйм. Шуның өчен әйтәсем килә, ни өчен ир белән хатын арасында дуслык булырга мөмкин түгел, чөнки рано или поздно кемнеңдер влечение туа башлый. Хатын кызга карата или хатын кыз иргә карата. Менә шул ягы бар. Миңа шундый бер сорау биргәннәр иде, Руслан, синең дус хатын кызлар бармы? Әйтәм, мин юк мәйтәм, чөнки мин мәйтәм, аны белән дус булсам, мәйтәм, мин бер атнасың мәйтәм, аны белән йокларга. Менә шуның өчен шулай. Минем гомумән дуслар күпчелек ир кешеләрдән генә тора дип әйтсәм була. Ул ятып йоклау, Руслан. Дуслар түгел бит инде. Менә Руслан ятып йоклап була дип дуслык ятып йоклауга гына килеп тирәгән что ли? Ул шулай. Сен уйлап кара, без вообще ике теге планетадан. Син хатын кыз, мин ир атаймы? Менә уйлап кара син әзрәк. Бу сүзне кабатларсың әле тагын бер ике планетадан. Ике планетадан. Хатын кыз белән теге андай ишаракта әле хатын кыз белән бик дус була алмый. Ул теге кемдер эшен итеп китсә, көнчелек туа башлый хатын кызга, андай берләр дә бар. Но без бит инде бары аерылабыз. Безнең мышление аерыла, безнең гомумән тормышка караш аерыла ир белән хатын кызның. Шуның өчен дуслык юк. И булмаячак. Мышление, фикерләү аерыла дисең, Иратның да бар шундый эмоциональный ярагы дип әйтим, әйме? Хатын кызның да бар шул, теге артык хисле, эмоцияларын дип әйтгәндә, шулай ярсып күрсәтә торган төрлесе бар инде. Юк инде. Минем дус егетләрем бар, миңа комфортно, миңа нормально. Ну, ярар, шулай дип саныйм инде, үзең алдыйсың инде шулай. Менә гүлдә шундый сорау бирәсем килә сезгә. Мәсәлән, син кияүдә ди. Яшәп ятасың, матур гына иттереп. Аллаһка шөкер, тормыш бара, гөрли. Монда бер мәлне сәгать төнге 11дә телефон шалтырый башлый. И анда ну, мәсәлән, бер егет исеме чыга. Бусын әйдә, Ринат бусын. Күреп ала. Нинди Ринат? Икенче. Как Ринатында? Фикерне чуалдырдың. Шалтырата ирем күреп ала. Мәсәлән, ирен күреп алды ди. Сиңа әлбәттә сорау бирәчәк. Бу нәрсә бу? Нормальный ир һәр чакта сорау бирәчәк. Нормальный ир, во-первых, көнләшү әлбәттә инде теге бер-бер белән тора булгач, торгач инде көнләшүләр ниләр ансы була. Ул ир егет көнләшә башлый, сорый башлый. Нәрсә бу? Бу кем бу? Син әйтәсең, бу минем дус.
Ул ничексең ул шулай булырга тиеш. Мәсәлән, мин шунда ятам ди, мәсәлән, мин үземә сорау бирәм. Ничек сәгать төнге 11-дә ул сиңа шалтырата. Ну, белеп торып тошты син анда кияүдә, белеп торып син анда, мәсәлән, балаларың барында син гомумән теге семья кешесе. Шулай, ну давай балай дип әйтик, тукта, мине бүлдермә. Шуның өчен тавыш чыгачак, нормальный ир иң беренчедән, ну, бер тапкыр әйтәчәк, ике тапкыр әйтер бәлкем, аннан өченчесендә просто уже все, разговор окончен, бар шунда. Нормальный ир булса, ул шулай эшли, бер кайчанда ул теге, ага, әйе теге дустыңмы? Ну ладно. Ярар инде. Нишәттем инде мин шул. Булды бетте? Нормальный ир кеше сүзен әйтә, и никогда не позволит хатын үзенең тормыш иптәшен или бәлкем йөргән кызы икенче ирләр белән дуслашып, аралашып йөрү, беләсең? Андай бер ул юк, ул диндә дә юк, во-первых, ул безнең ислам диндә дә. Андай бер юк. Монда һәм мин чыгып бирсәм, Русланым бөтен әбисе миңа каршы баса инде монда. Юк, ничек инде нормальный хатын кыз, ул аңлатачак сиңа, ул әйтәчәк. Менә ниндидер дуслар, ул сезне таныштырачак. Мәсәлән, миңа ниндидер фотосессияга мин кайбер вакытта дус түгел ул сиңа. Тукта! Дус дип ул. Ниндидер ике тапкыр күргән кеше ничек дус була фотосессия. Нишләп Кирамутдинов тукта әле? Ничек ике тапкыр күргән кешеләр, мин кайбер вакытта фотосессияга дус егетләремнән костюмнар, пиджак, тегесен салып торалар. Һәм алар миңа мәсәлән төнге 12-ме эш беткәч каядыр барган дуслар белән очрашканнан соң давай мин сиңа кертеп чыгам, чыгып алды яргә мөмкиннәр. Ну ни бит аны сиңа әйтәчәк мен бар. Дус түгел, понимаешь? Дус бит ул менә дус дигән сүз бит алай ул синең просто танышлар. Давай син сана факторлар. Дус синең өчен нинди, давай мин дус нинди булырга тиеш. Плюслар куйып барам, давай. Ничек син андый кешеләрне әйтәләсең син дус дип. Гомумән. Синең өчен дуслык ул нинди булырга? Дус нинди булырга тиеш ул синең өчен? Каян беләсең инде дуслар юктыр минем дидең бит. Шуңа күрә син ничек минем белән спорлаша аласың? Минем дуслар бар, алар күп түгел, беләсеңме? Дус ул. Менә нинди булырга тиеш? Минем дуслар хатын-кызлар түгел, минем дус ир кешеләр. Юк, давай ир кешеләрне әйт. Нинди факторлар буенча син аларны гомумән дус дип саныйсың? Ну, авыр чакта ярдәм итү иң беренче. Плюс. Дальше. Бер-береңә төрле теге, ну, безнең арада гына сөйләшә торган әйберләр бар. 2. Вот. Плюс. Бергә без ял итәргә дә бара алабыз, балыкка да бара алабыз. Дигәндә монда. А можно мин балыкларга йөрмим, конечно, ну бүтән яллар. Плюс. Давай, менә дуслыкның мисен әйтәм, менә шуның өчен. Ну балыкка, минем балыкка йөри торган дусларым түгел, минем теге ялза торган, әйтә торган. Ага. Ну, вот шул иде. Булды. Плюс. Ну, бу плюслар күп инде, ну аларны теге сутлап бетергәнсез. Алар минем менә дусларны ничек итеп сайлыйм дип авыр чакта ярдәм итә торган бик авыр чакларым бар, мин шалтыратам. Берәр дустыма, мәсәлән, әйтик, Шәкүр дип әйтәгәйме? Шәкүр күңелемә тыныч түгел, миңа авыр кем беләндер сөйләшергә кирәк. Әйдә күрешик. Күрешеп сөйләшергә магу, ул миңа киңәшен бирә. Тукта, Руслан әйтеп бетерәм. Ул миңа киңәшләрен бирә. Яки мин шундый ситуациядә калдым, Шәкүр, миңа булыш әле. Давай. Булышам. Шәкүр, короче, минем менә монда барасым бар. Мин бүтән кешедән бу хакта сорый алмыйм. Можешь мине каядыр анда алып барырга ярдәм кирәк. Зинһар өчен. Ярар. Дус. Даже мәсәлән без синең белән ирле хатынлы монда отношения ничек башладың әле син җөмләне шулай ди. Башта барбыр сөйләшер идек. Мәсәлән, мин сиңа әйтер идем, вот минем даже телефонда, беләсеңме, телефонда дусларны ничек аңлап була, минем анда теге телефонный спискка керәсең бит инде. Ак йөрәк белән тора минем һәр дустым. Алар минем дус, алар шалтыратканда мин һәрвакыт телефонны алырга тиеш. Даже ниндидер егет белән сөйләшсәм дә алар шалтырата икән, мин теге егетне үзеп куеп, аларны алам. Чөнки алар миңа авыр чакта булышкан кешеләр, ярдәм итә торган кешеләр. Вот шул. Мин барбыр сиңа аңлатырга тырышыр идем. Ну, син аңламассың, конечно, наверное, но аңлатырга тырышыр. Син белдерим әле, синең иң беренчедән син ир егет белән яшисең икән, торасың икән, ул синең дустың да, ул синең апаң да, ул синең грубо говоря, әтиң дә. Дип әйтәм инде, булай әйтәм инде, чөнки авыр чакта синең
тормыш иптәшең сиңа ярдәм итәргә дисен, бәлки син бит дусларыңа сорамыйсың, ничек син менә ул шулай булырга, менә син уйлап кара, менә ашыкма. Мәсәлән, үзең йөргән егетеңнән читтәрәк китеп, әйме кемгәдер син мөрәҗәгать итәсең, миңа ярдәм ит әле, тегесен менә ярдәм ит әле, менә булайрак ит әле миңа. Син теге менә уйлап кара, мәсәлән, ир егетеңне белә диеме, белде ди мәсәлән. Ул сиңа сорау бирәчәк, ничек син ул шулайсың, мин сиңа кимсең дип сорау бирәчәк сиңа. Әлбәттә, син заденешь мужское эго, это очень такой щепетильный бер. Шуның өчен мин сиңа әйтәсем килә, то что ир белән хатын-кыз арасында дуслык беркайчан да булмый. Yo, Руслан, менә син әйттең әйме, хәзер ул ирең, мәсәлән, давай опять-таки икебезне күз алдына тотып әйтәм, хәзер әйме, авыр вакытында бүтән секретларны да, бүтән серләрне, бүтән проблемаларны бергә сөйләшергә кирәк дип әйме. Ә менә син шулай сөйләшә идеңме? Бүтән авыр ситуацияларны менә шулай уртагына салып решать итәсең дә, и все. Синең тормышта шулай булдымы соң? Син безнең тәҗрибәле кеше бит инде. Ничә булмаска инде. Сөйләшәсең инде, син семья корып яши башлагач, балаларың да булгач, интәсең бөтен әйберне, ул бөтен гаилә, бөтен уртак эшләрне бергәләп эшлисең, бергәләп уйлыйсың, ну да, кай вакытында фикерләр туры килми, ну бит инде мәсәлән, туры килмәгән очракта да, мин уйлавым буенча менә хатын-кыз барыбер сабыр булырга тиеш, сабыр итәргә тиеш. Ну юк икән, булып чыкмый икән, ну соңрак булып чыгар. Мәсәлән, шулай дип саныйм. Ну кемгәдер мөрәҗәгать итеп, иреңнән теге читтән әсәр эшләп, нитеп, алай була алмый. Алай все уже, ул адарсын. Ярыймы тагын бер сорау? Менә бүтән проблеманы, бүтән серләрне шулай уртага салып сөйләшә идек дисең, аерылышачагын белдеңме соң син? Мәсәлән? Аерылышачагызны белдеңме мәсәлән? Аны кем беләсең? Үзең. Аны бер кем. Ну сез бит бүтән проблема, бүтән әйберләрне уртага салып сөйләшкәнсез. Аерышуга килгәндә Син бит инде аны барыбер теге сизергә тиешең, ул белмисең, беләсең, белмисең. Һәр вакыт, чөнки уже дөрес әйткәндә узак ел яшәгәч, гомумән балаларында булгач, син бит уйламыйсың, мин анда бер атнадан соң аерылам, шулай дип. Андай бер уйламыйсың, һәр вакытта кешегә ышанасың. Андай бер булмас дип ышанасың. Новый тормыш шулай корылган. Руслан. Бик авыр чагыңда сиңа ярдәм иткән хатын-кыз дусларың булдымы? Син дәшмисең, значит, бар. Бәбәт, нееме, хатын-кыз дусларың булмады? Миңа каршы чыкты да ирләр. Руслан, давай дөрес киңәшләр биргән кешеләр, хатын-кыз дуслар бар иде. Әни миңа әйтте акыллы сүзләр. Без синең белән бер концертта бу турыда ниндидер сүз кузгатканда, син бүтән төрле әйттең миңа. Ул кешеләр, минем дуслар, алар миңа дөрес киңәш бирде диде. Хатын-кыз түгел бит инде. Алар хатын-кыз иде. Җирничә хәтерләмим. Андай бер булмады. Син шулай чыгасың ситуациядан. Андай бер булмады. Ярар. Ул кешеләрнең исемнәрен әйтмик. Ләкин рәхмәт әйтик. Ярар. Менә Гөлинә тагын бер шундый сорау. Менә син әйтәсең бит инде, дус егетләрем бар дисәң, ну очрашасыз бит инде. Барыбер син флиртап әйтеп аласың алар белән, менә син ничек уйлыйсың, аларның йөргән кызларына ошый икән ул әйбер? Юк. Не думаю. Минем тикшереп тә караганым бар даже әйме. Без теге сөйләшкәндә флиртап итеп караганым бар. Менә андый әйберне миңа бикеш әйтәләр. Арадан ниндидер симпатия турыга может берәр дустыңа син ошый башларга можсың дип әйме. Миңа әйтәләр, либо сиңа ошый ул дип әйме, либо ул егеткә син ошыйсың дип. Ләкин минем шуны белер өчен тикшереп караганым бар, сөйләшкәнем дә бар. Аның поступкларыннан, аның сөйләшүеннән дә мин әйтә алам. Мин аларга хатын-кыз буларак ышанам. Ул сине менә бәлкем дус иттереп күрми. Ну ир егетләр мәсәлән хатын-кызны гомумән дус иттереп күрмиләр. Алар күрмиләр, понимаешь? Ул сез әйтәмәт, син үзеңне алдап, менә ул минем дус дип йөрисең, менә шу. Менә син хатын-кыз белән ир-ат арасында дуслык була алмый, ниндидер отношениялар башланырга мөмкин дип әйттең, әйме? Френдзонага эләгү тәҗрибәсе булдымы сине? Юк, минем андай френдзоналарда булганым юк, чөнки
көресің, хатын кыз теге суығырақ сені, ну, теге дистанция табашын екен, лучше просто Кетерге? отзеркалить та кетіп та барға и все. Ол неде тұрға ярамай. Ол френдзонаға неше кішелеге, шынки міне шолық френдзонаға неше келеге теге кішеде хис туғаш хатын қызға, ол нешектер теге хатын қызға бояқтан барып қарай, бояқтан барып қарай, но хатын қыз yok шетлеше, yok аның, ну, mesela бәлкім манарға шамайдыр. Шоның үшін ол шеттәрәкті. Мен сені ұжет кіші деп ойлаймын, Руслан. Сен бет всегда тіге өзің тіләңге. Андай френдзоналарда Аллам сақтасын, мен андай бірге ғымбәнілік, мен андай кіші түгіл, мен деге хатын қыз артынан шауып беретір андай кіші түгіл, но бар андай егітлер да, менің қызғанышқа қаршы, ол мен андай егітлеріне жәліп та қоям енді. Benim tege tanışlar arasında da şimdi yigitler bulganı var. Anlatıp da karısın indi, no, ağına ağan kebek buladı indi. Epet şol yılga basa, şunun için bek onda işe petilmeye bendi. Сен, егер сен бір қыз ұшы екен, сен с легкостью можешь отказаться ол хислерден. Мәселен, ол кіші пока нендейдер оңамай тұрған состояниеда екен тіге. Неге? Егер кіші сен ұшы екен. Как можно вот легко отказаться кішіден? Мен кішіге ұшабым екен, менің ұшау білен гіне, мен ұшатып қына еріп қына olma бит. Причем тут ол бит... Мен mesela ұшатам екен, ол мені ұшатмай, мен нәрсе аштар етейсің. Артынан ұшау берет ешмей? Ну, доказать свою любовь, что ли, как говорится? А сен аңа ұшамауын қоян білесің? Может, ол сездірмеске дұрышады? Енді... Или сен келіп әйтірге керек ме? Кіші шата екен, ол шата енді. Қоян білесің аның ұшатқанын сен? Нешек білмескен, ол сезіле башты. Нешек сезіле? Сезіле. Әміне сенің шындай френдзоналарға ләкін бар бізің? Жоқ, бәлки болғандар енді. Әміне неше оңлатырға екен, мен бәлеке ерек жоқта, мәктепті оқыған елларда да бәйтім енді. Меңа бір зәңгәр көзіліп бір жігіт ұшыйды, әймегіз. Ләкин мен аны дос деп санамадым, мен реально аңға ғашық едім. Где-то 14 ешлерде деп әйтім. Ләкин біз үйірмедік аның білән. Ол шуңа кірәм, ғымымен. Ол меңа ұшыйды, ол вақытта ВКонтактелар бек популяр вақыт, әймегіз. Страницаларын қорап тұра едім. Ол сеңа неге теге не? Ол сені ұшатмады ма не? Жоқ, потому что ол менің аны ұшатқанды білмейді. Бәлки сезілгендір, сезгендір. Білмеймін, аннан соң... Балашаға бітінде. Аннан соң менің андай отношениялар. Кішіде де мәктепте оқыған вақытта бірінші деген шектер хислер оянып. А можно мен дұрысын айтайын қазір? Қазір мен. Кіші мені ұшатмаса, наоборот, көбірек тортылам. Шулай бітінде. Наоборот, көбірек тортылам. Дөріслігі шул, білесің, мені айтайлар бітінде, мені мен сеңе бір айбар етіме. Докажи, қазір бітінде теге современный психология кетті, шындай ме, анда ир кішілесер теге тиеш деп, доказать өзінің мәхабәттен, анда подарок алып беруге тегісен, бұлай юг бір көшінде алай болмайды, болмайшекті. Шының үшін біздің как бүтіне бір наоборот ұшлай. Бүтіне бір наоборот. Неше енді сен Бүтіне бір наоборот ұшатқан кішіге нендейдір шешек, нендей подарок бермесің мені? Мен қойтам. Жоқ. Нешлеп? Шулай. Нешегіне подарок бермеске тиеш, ұяратқан, ұшатқан кішісіне әнбейді. Өзі тілейкен берейді, өзі тілесе, тілеп кіне берген. Yok, no şov bilesmi şov biri. Mesela ise anarga vнимание yok iken xatın kızdan o bitinde mene bar bit şunda yarattılar vнимание bulmayken arga ema no ol şaba masan ola tegesen tegiley bulay tegesen no ol xatın kız göz aldığında ol просто düşe tege pilin tuska eder biter. No yok indi meni alay dep sanamın. Şulay. Mene özün ayttın bitelle. Meni tege nechegale ұшатмасалар да мен барыбір тартыламын. Жоқ, ол бит аны білмей, ол кіші аны білмей. Что ол мені ұшатмайды, ладно, мен нешіктір аны білдірге мәңгі, что ол мені ұшатамы, жоқ мекенін. Ол аны әйтмәске мождаймы, ләкин менің тігі отношение нешік башланды, шулайық башланды. Мен аны көргеште ойлағаным еттім, вау, менікі болсын, ең бұл кіші деп. Неге сен барып айтмадың оларға? Жоқ, нешік.
Ничек Шоткансың екен. Қыз кіші нешік барып, шуны әйтті. Яши алмайсыз. Яши алмау түгіл бет, ол кішіні шоты, мен урамда да. Ну, біраз знак жибер енді, нешек енді кіші бетінде. Просто мен білем матур етіп сөйлештім, да, ол мен ашалтырата, мен матур етіп сөйлештім. Болып шекмады бетінсін бірай бірді. Нешеп, біз ердік, шақты ердік. Болды ма не? В смысле? Yok, biz anı bilen şokta yürüdük. Болған деген Anansın aytты. Болған бетінде. Nerse bulgan? Аташы. Bulgan da. Aytып сөйлеш, bulgan da bulganды. Отношения buldu. Ну, başta onun ayıqtı бар etmezke tırışaydı. Ondan soң ул ойлаған, мен аның кебек кешеләргә игътибар итмәм дип уйлаган. Мин уйладым. Үземнең ягымнан мин дә уйладым. Ул минем кебек кешеләргә игътибар итмәс инде дип. Yok, bu tege birinchi мәхәббәт синең шулай шундый. Юк инде, беренче мәхәббәт белән вообще ул минем арттан йөри башлады, без йөри башладык та, бик бәхетле булдык тагын, без аерылыштык, ул өйләнде, я страдала. Нормально все. Типично. Әгәр син хатын кызларга яме сексуаль объект итеп кенә карыйсың икән, синең йөргән кешең, я булмаса хатының гастрольгә ничек тыныч күңел белән җибәрергә тиеш. Әйтеп бетмәссезме икән Кирамутдинов? Әйтәм, мәнчә җибәрмәскә тиеш. Беренчедән, ул минем үземнең эшем. Мин аны яратып эшлим. Сексуаль объект итеп караумы? Объект түгел, әйтәм әле гастрольгә чыгып җырлау. Менә хәзер син ничек шулай сорау бирдең, сексуаль объект итеп мин анда кемгә карарга тиеш? Безнең коллективта кызлар булсамы? Син шуларга гастрольдә артистларга синең арттан йөрүче кешеләр әз дип санамыйм мин. Гомумән. Мин менә син үзеңә күз алдыңа ничек минем арттан анда минем мәсәлән тамашачы, кызлар да бар дигән, алар белән миннендер мөнәсәбәт корырга тиешмен, юк. Әйдә булай дип сорыйм алайса, сиңа язучы хатын-кызлар күпме? Күп. Язалар. Флиртовать итүче, үзләренә кунакка чакыручы. Бар. Ничек инде язмыйсың? Һәр кайсы. Бөтенесе язырга. Син һәрберсен укып барасыңмы? Язырны юк, мин укымыйм да инде ярсын. Анда 2-3 мең сообщение контакты. Флиртовать иткән бармы? Шулай сиңа язучы кеше белән. Сиңа ир буларак карый алалар дип уйламыйсыңмы? Син сиңа бөтен кеше җырчы буларак кына карый дип уйлыйсыңмы? Аренда мин хәзер бөтен кешегә дә теге взаимностью должен отвечать, что ли. Если минем юк, алар арасында бәлки сиңа ошый торган бер хатын-кыз килеп чыгар, юкмы? Сорау бирделәр шундый. Синең тормыш анда йөргән кызың или хатының ничек карар дидең. Менә шундый сорау бирделәр миңа. Шуның өчен мин шуны истә тотып, то что мине өйдә кемдер көтеп ята. Шулай бит инде мин эшкә чыгып киттем. Мин ничек үземә шушындый похоть белән заниматься итәргә, үземне шушындый әйбергә, шундый юлга басырга мин гомумән андай юлга баса алмаячакмын. Шул. Чөнки өйләнешкәнсең икән, хөрмәт булырга тиеш. Ярату. Яратуда булырга тиеш. Син бит инде әйттең, мин хатын-кыз белән ир арасында дуслык була алмый, сексуаль объектка караган кебек карыйм дидең. Син миңа нинди тоже шулай объектка караган кебек карап утырасың хәзер? Гомумән син тоже хәзер. Иҗат юлында кайдысың, шигырьләр язасың, матур шигырьләр, җырлар җыттысың, шулай бит инде син эшлисең, шулык медийная личность син. Мин сине, әлбәттә син мин сине хатын-кыз буларак күрәм инде, ансы тигезсездек, бу инде ир кеше. Әлбәттә безнең бәйли теге иҗат юллары, теге нидә? Иҗат я. Мин монда ялганны күтәрә алмыйм, гафу итегез. Юк, әйдә шаярам, әйт. Иҗат юлы бәйли безне. Менә иҗат бит инде, иҗат. Син миңа ничек карап утырасың хәзер? Сексуаль объектка караган кебек карап утырасыңмы дигән сорау яңгыраган, гафу итегез, җавап бирегез, пожалуйста. Нәсәлән, карамаслык кеше түгел. Шул. Миңа теге видео керткәч, миңа бер апаң комментарий язган, мәгънәсез кыз дип. Шул шикелле мәгънәсез кыз дип сораулар биреп утыра дип язучылар булыр инде, гафу итегез, меня заставили. Дуслык бер-береңә ярдәм итү, бер-береңә ышану һәм матур иттереп алга бару менә шул. Минем өчен дуслык ул ышаныч.
Минем өчен отношения ярату бөтенесе ышаныч, чөнки ул шундый нәзик әйбер. Үтә күренмәле, гомумән, любой вакыт өзелә ала торган әйбер. Бик авыр чакта ярдәм итү бер-береңә. Кай вакытта шундый хәлләр була, яраткан кешеңдә тартып торгыза алмаслык ситуациядән дусларның бер сүзе тартып торгызырга мөмкин, һәм шундый бер 3-4 кеше минем янымда бар, һәм мин аларга рәхмәтле. Бу турыда гомумән бик озак сөйләшеп була дуслык турында. Ул минем өчен бик авыр тема. Руслан белән бу темага минем сөйләшкәнем бар, әйме, теге вакытта, концерт вакытында бер концертта танышкан идек Руслан белән, и тоже шул теманы кузгаттым да, инде сөйләшкән бар. И ул миңа үзенең фикер сөрүшен шулай әйтә башлады да, мин ничектер уйлана башладым. Чөнки минем бик күптән отношениядән индер отношениядә булганым юк, әймәгез. Шуңа күрә мин ничектер Руслан булып караганым юк дип әйтим соң инде, әймәгез. Менә Руслан булып караганым юк, и аның күзе аша дөньяга караганым юк. Ул яктан, мәсәлән, ир кеше ничек кабул итәр иде мин нидер дус егет булу, дип уйлыйм мин, әймәгез. И хөрмәт итәргә кирәктер дип саныйм. Мин гомумән ир-атларга шундый зур хөрмәт белән карый торган кеше, каян килгәнен дә белмим, ул әйбер миндә. Белмим. Яраткан кешемне мин хөрмәт итәчәкмен, һәм бер-беребезне аңларга тырышырга кирәк булыр дип саныйм. Мин ничектер менә ниндидер отношениядә хәзер булам да, кем беләндер йөри башлыйм, кияүгә чыгам да, минем бөтен дус егетләр бетте дигән сүз түгел. Алар аралашачак, мин аларның да дус булуын телим. Мин уйлыйм, без бер Казанда кайный торган кешеләр булырбыз дип, минем йөри торган кешем һәм ул дусларның бөтенесен. Гомумән минем янда кеше минем нинди дус егетләр белән аралашканны белә, шуңа күрә ничектер хөрмәт белән карый башларбыз дип уйлыйм. Ну, ниндидер гаилә курганда инде шуннан да дуслар ничектер әзрәк артка планга төшәчәк, чөнки мин иң курккан әйберләремнең берсе яраткан кешемә авырлык китерү. Чөнки мин аны беләм никадәр авыр икәнен, шуңа күрә кияүгә чыккач, отношениядә булганнан соң уйлашырбыз бу хакта дип уйлыйм мин. Белмим. Ләкин мин Русланның фикерен хөрмәт итәм. Ну, минем фикерне хөрмәт иткәч, әйбәтне җитә. Аллаһка шөкер, минем фикерне аңлагач. Әмма мин инде үз фикерем тотылам, әлбәттә. Шул.